Әни, шушы исемне әйтү белән кеше күңелендә никадәр җылы хисләр килә, нинди нурлы яктылык сирпелә. Бала чактан ук әле әниебезнең муенына сарылып үскәндә ук без бу исемне чиксез ярату, гамсыз шатлык, ләззәтле куаныч белән әйтәбез. Инде еллар үтеп, үзебез дә олыгаеп килгәндә, бу кадерле исем сагынуга, моң һәм сагышка төрелә. Бу олы исем безне гомеребез буена озата килә, һәм мөгаен инде соңгы сулышыбызны алып ятканда да, безнең сүнеп барган рухыбызга әни дигән мөкатдәс зат үзенең соңгы хәер-фатихасы белән ниндидер бер җылылык бирәдер. Шундый җылы сүзләр белән башлаганнар үз котлау хатын, Иске Мастяк авылында туып үскән яраткан әниләре, әбиләре Назирова Наилә Джиганша кызына багышлап, кызы Лена һәм оныгы Регина. Бүген безнең иң якын кешебезнең, иң сөекле җан иябезнең туган көне. Аның хакында бик күп сөйләп була, ләкин күпчелек райондашлар да алтын куллы пешекче буларак аны таныйлардыр. Ул ресторан Терешкада, Светлячок балалар лагерында һәм гомере буе балалар бакчасында хезмәт куйды. Тәмле ашлары белән бик күпләрне туендырды. Ә безгә килгәндә, әниебез безнең өчен иң кадерле, иң олуг һәм иң якын кешеләрнең берсе була алды. Рәхмәт тырыш булганың, бик авыр вакытларда сынмаганың, сыгылмаганың өчен, сабыр булганың, мәрхәмәтле, игелекле булганың өчен. Бу дөньяда ике кояш бар, берсе күктә, ә берсе безнең әниебез. Һәр вакыт ярдәм кулын сузучы, һәр вакыт нәрсә генә эшләсәк тә сине аңларга тырышучы, һәр вакыт киңәше белән булышучы, еракка киткәч күз яшьләрен сөртә-сөртә көтеп торучы. Әйе, ул безнең әниебез, әбикәем. Без гомер буе күпме генә тырышсак та, синең алдыңда барыбер бурычлы булып кала бирәбез. Чөнки безнең тормышыбызда ана хакы бик зур. Һәм без гомеребезнең актык минутларына кадәр ана хакын онытмаска тиешбез. Көннәрендә безнең өчен йокламыйча үткәрүче, авырганда терелтүче, барлык ниятләребезне аклап торучы, һәр вакыт нинди халәттә булуыбызга карамастан безне кабул итүче, әлбәттә, әнкәебез. Ничек бар син, шулай кабул итәр, ярдәм итәр авыр вакытта, каршы алыр һәр чак кочак җәеп, газиз әнкәң барын онытма. Дуслар сата кайчак, туган ташлый, сөйгән кешен китә калдырып, әни генә, гел яныңда кала, көтәр сине күзен талдырып. Әни яратуы иң көчлесе, әни мәхәббәте нык бит ул. Бу дөньяда әнидән дә газиз, кадерлерәк кеше юк бит ул. Сөеклебез, кайнар теләкләребезне бу матур бәйрәмендә кабул ит. Без сине нык яратабыз һәм бүгенге бәйрәмеңне безнең бәйрәм дип саныйбыз. Кадерле Наилә Джиганшина, кызыгыз Лена һәм оныгыз Регина юллаган матур теләкләргә чын күңелдән кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз.
Жан жылысы көңіліңнің білемін менде. Құларыңына бір құлыма бірге өмірге, тұрмышларының бұрмай ұлын өтейік біз бірге. Яши арта менің сиңа хислерім, менің үшін тірегімсің тұрмышы желкенім. Йөрәгімнің ярты жаның, яртысын сенден. Жан жылысы көңіліңнің білемін менде. Құларыңына бір құлыма бірге өмірге, тұрмышларының бұрмай ұлын өтейік біз бірге. Tanıştırdı, kavuşturdu bizni məhəbbət. Yanlarımda bulğan üçün sina min rəhmət. Yüreğiminin yartı canı, yartısı senden.